Хайырлы иртә, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Гүлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Күңелне җилкеткән бәйрәм Казанда Сабан туе гөрләп узды. Наратлыкта үткән җәй Буа районындагы сәламәтләндерү лагерендә 180 баланы үз эшенә алган беренче ял сменасы башланды. Гасыр яшьтәше 105 яшен тутырган Мәдинә әби озак яшәү серләре турында. Бүгенге чыгарылышны гадәттәгечә һава торышыннан башлыйбыз. Синоптиклар фаразы буенча бүген урыны белән яңгыр секундына 12 метрга кадәр җил көтелә. Республика буенча көндез һава температурасы 22 градус җылы. Мондый һава торышы атна буена сакланыр дип фаразлана. Татар халкының борынгыдан килгән күркәм йола, гореф-гадәтләре барысы да күз алдында. Казанда елның көтеп алынган кулачлы бәйрәме Сабан туе гөрләп узды. Җыр бию, милли уеннар, мәйданны дер селкеткән көрәш, милли бәйрәмебезнең матур мизгелләре алдагы язмада. Бәйрәмне ачу тантанасы театральләштерелгән күренештән башланды. Татар халкының хезмәт сөючәнлеге, гасырлар дәвамында тупланган тарихы. Сабан туй бәйрәме кысаларында халыкара БРИКС уеннары тәмамланды. Сабан туй ел сайын йөзләгән кешене берләштерә. Быел шуларга 90 илдән килгән кунаклар да өстәлде. БРИКС уеннарында катнашучы илләрнең байрагы Сабан туйның төп сәхнәсендә. Хәерле көн, исәнмесез достар. Шән күңелдән барыгызны да бүгенге матур бәйрәмебез Сабан туй бәйрәме белән котлыйм. Исәнлек саулык барыгызга да. Наш самый любимый праздник Сабантуй проходит совместно с играми БРИКС, даже завершение игр БРИКС. И, конечно же, такое событие, как проведение спортивных игр стран БРИКС, это огромное доверие руководства Российской Федерации, президента Владимира Путина, правительства России, но и всех служб, которые обеспечивают организацию этого праздника. Это огромное доверие. Давайте поаплодируем руководству страны за то, что в Казани дальше получала вот такие задания. Сабан туе мәйданында татар халкының көн күрешен һәм мәдәниятен чагылдыра торган дистәләрчә хуҗалык. Аларны Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов карады. Нурлат районы татар йолалары буенча туй күренеше күрсәтте. Һәм әлбәттә спорт ярышлары. Буа районы хуҗалыгында билбау көрәше оештырылды. Традицион ярышларда дөнья чемпионнары үзләрен һәвәскәрләр белән бер тигез сынап карады. Очень рады, что довелось приехать сюда, в этом таком празднике. Бик матур оештырылган, барысы да шат күңелле, җырлыйлар, бийләр. Чын күңелдән оештырылуы күренеп тора. Үз туган илебездә шундый ук бәйрәмне оештырасы килә. Сабан туйны бәйрәм итү йолалары гасырлар буе үзгәрми, милләтләрнең ныклы элемтәсе һәм бердәмлеге үз тамырларын онытмаска һәм татар халкы тарихын саклап калырга ярдәм итә. Казан БРИКС уеннарында катнашучылар белән саубуллашты. Бәйрәм көнендә Татарстан башкаласын болыт капласа да, бердәмлек һәм дуслык җылысы халык күңеленә хуш килде. Дәрвишләр трак комплексында узган Сабан туйда контракт буенча хәрби хезмәттә сайлап алу пункты эшләде. Биредә теләгән һәркем контракт буенча хәрби хезмәт турында тулы мәгълүмат ала, гариза бирә һәм беренчел сайлап алуны үтә ала иде. Сабан туйны башкаланың Аккыш күле буенда да бәйрәм иттеләр. Катнашучыларны республика рәисе һәм шәхсән үз исеменнән Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Парламент рәисе Татарстанның милли хуҗалыклары белән танышты. Елына карамастан авырлыклар да бар бит инде. Халкыбыз хезмәт итә, эшли дә ала, ял итә дә ала дигән фикер минем менә йөрәгемдә бар. Менә бу байлыкны саклап калырга, буыннан буынга биреп торырга, яшьләребез менә күреп үсәләр, катнашалар, алар сакларга тиеш. Бу
күп милләтле республика халкын берләштерә торган менә шушындай олы бәйрәмебез. Кама тамагының осталыкларының берсе балык тоту. Хуҗалыкта теләге булган һәркем балык тотып карады. Берәүләр өчен традицияләргә хөрмәт күрсәтү, икенчеләр өчен үз ялыңны төрләндерү, туганнар, якыннар белән очрашу мөмкинлеге. Алия Галиуллина, Гүзәл Зайнакова, Дмитрий Второв, Илдар Галаудинов, Татарстан яңалыклары. Жәйгі сауықтыру компаниясы Татарстанда 172 мең баланы құлашлаяшақ. Жәй айларында 1500-ден артық ұйышма эшләячәк. Мөмкинлекләре шикләнгән һәм авыр тормыш хәлендә калган гаиләләрнең, шулай ук махсус хәрби операциядә катнашучыларның балаларына 42 меңнән артық бушлай юллама бирелә. Шушы көннәрдә Буа районы наратлык сәламәтләндерү лагерендә 180 баланың беренче ял сменасы башланды. Бүген наратлыкта ял итүчеләрнең көн графигы аеруча тыгыз. Иртәдән бирле барысы да минутлап язылган. Быел урман кышагында 3нче ел ял итүче Камил Прокуратов калган көннәрнең дә кызыклы үтәчәген белә. Мне нравится проходить разные задания, играть в пионербол. Булат Шакиров наратлыкта үскән дисәң дә була. Яшүсмер 2016 елдан бирле бер җәйге каникулында бирегә килми калганы юк. Отдыхаю здесь с 2016 года. Мин монда беренче, икенче, өченче сменаларда ял итәм. Иң кызыгы икенче сменада булам. Кичке дискотекалар бик ошый, башка чаралар да бик кызыклы үтә. Надежда Егошина өчен балалар лагерендә эшләү тәҗрибә мәктәбе. Булачак педагог биредә Әйдаман вазифасында 3нче ел берничә смена эшлим. Балалар белән уртак тел табарга өйрәнә. С каждым ребенком нужно находить индивидуально общий язык. Каждый ребенок разный. Лагерда көндәлек чаралардан тыш аларны планлаштырылган график буенча төрле урыннарга, экскурсияләргә алып баруда каралган. Мәсәлән, музейга, театрга, Боз сараена. Наратлык лагере җитәкчесе Евгения Крунова әйтүенчә, бала лагерда тулы ял итәргә тиеш. Летний период мы организуем. Җәй айларында 3 смена кабул итәбез. Алар 18 көн бара. Һәр берсендә 180 бала ял итә. Балалар ялын тулы кыйммәтле итү өчен тулы составлы персонал эшли. Педагоглар, ашчылар, медицина хезмәткәрләре һәм хуҗалык эшчеләре. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын даими сәхифә белән дәвам иттерәбез. Татарстанда нәшр ителүче газета журналларга күзәтү белән журналист Миңназыйм Сәфәров. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатындагы язмалар турындагы сөйләшүне дәвам итик. Артка юл юк дип кистереп әйткән беренче битендә Шәһри Казан газетасы. Сүз Казанда кичә генә тәмамланган БРИКС уеннары турында бара. Иң күп медальләр яулаган Россия командасы составында җиңүгә ирешкән Татарстан спортчыларында күп булуы әлбәттә сөенечле хәл. Әмма иң зур казанышыбыз Казан тагын бер мәртәбә дөнья күләм спорт уеннарын югары дәрәҗәдә үткәрә алуын раслады. Казанда сукбай адәмнәргә планлы медицина ярдәме күрсәтү мөмкинлеге юк икән. Газета хәбәрчесе бу проблеманың башка өлкәләрдә ничек хәл ителүен дә аңлатып язган. Әйе, моңарчы йорт-җирсез, эшсез калган андый затларның тамагын туйдырып, йокларга урыннар әзерләп бирү үз-үзенә төшкән иде. Инде менә хәзер аларны дәвалау алгы планга чыккан. Нәрсә дисең инде? Мондый затларга игътибар итә башлаганбыз икән, димәк, кешелек сыйфатларыбыз күзгә күренеп арта. Бу эшкә хөкүмәт тә үз өлешен кертсә, тормышыбыз тагын да җайланыр иде дигән өмет бар. Гыйбрәт өчен диптер инде бирелгән тагын бер язма 14 ел буе урын өстендә калган улын тәрбияләүче ананың кичерешләре. Берәүндә эше буш түгел, ләкин иң авыр вакытларда да сыгылып төшмичә Аллаһка сыенып гомер итүче затлар безгә бар булганына шөкер итеп, мохтаҗларга хәл кадәри ярдәм итеп яшәргә кирәклеген искәртә. Ватаным Татарстан газетасы да дөнья күләмендә БРИКС уеннар турындагы язманы беренче битенә чыгарып биргән. Күңелгә кереп калганы шул уенда Россия командасына 5 медаль яулап биргән 19 яшьлек Татарстан спортчысы, спорт гимнастикасы буенча Россиянең абсолют чемпионы Даниил Маринов белән ихлас әңгәмә. Милләте белән болгар булган егет Казан мәктәбендә укыган, татар телен өйрәнгән, яттан татарча шигырьләр сөйли. Менә шундыйлар турында әйтәләр инде, булганнан бар да була дип. Авылда мал туар асрап яшәүчеләр өчен хәзер иң мәшәкатьле вакыт печән чоры. Быел печән уңышы ничек? Сатып алу бәяләре күпме? Ватаным Татарстан газетасы безне авыл тормышына алып кайта. Ашаган белми тураган белә диләр. Авылда мал асраучыларның хәлен чамалыйм дисәң, язмада китерелгән печән бәяләренә күз салуда җитә. Белеп туру димәктән, газетадагы 4 аяклы киртә дигән язмада кыргый һәм йорт хайваннарын таптаткан өчен салына торган штраф күләме китерелгән. Аннан күренгәнчә, иң зур штраф бүре белән төлке таптаткан өчен 200 мең сум.
Иң арзаны каз белән үрдәккә 600 һәм 1000 сум. Авыллар тирәсендә үрчәгән төлкеләрдән ничек котылырга белмәгән халыкның колагына инде бу. Димәк, сала халкының тырышып, тырмашып үстергән каз тавыгын чүпләүче төлкеләр саны тагын да артачак. Ахыры хәерле булсын. Казан утлары журналының июнь санында Лилия Гыйбадуллинаның телләр комиссиясе үткәргән бәйгедә җиңгән Әлиф Ләм Мим повесте, Фәтхулла Абдуллинның Чәчәк идек илләрдә повесте, Солтан Шәмси, Рөстәм Галиуллин һәм Әлфира Галиеваның мавыктыргыч хикәяләре урын алган. Укудан һәм фикерләүдән аерылмыйча яшәүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенге сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Мәдәни тормыш сәхифәсендә сезне бу атнада узачак чаралар афишасы белән таныштырабыз. Хәерле иртә. Эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. 27 июнь көнне кичке сәгать 6-да без сезне Камал театры янына җырлы биюле уеннарда катнашырга, татар бию буенча остаханәдә катнашырга чакырабыз. Иң актив катнашучылар өчен бүләкләр дә каралган. Теге елдан башлап без менә бер майданчыкка төпләнеп, татар биюенә багышлап төрле чаралар үткәрәбез. Камал театрын үз эшен дәвам итәм. Шуңга көнне сезнең игътибарыгызга Көзге кайтабыз, Шимбә, Җан кисәккәем спектакльләре тәкъдим ителә. Кариев театрында җомга көнне супер кияү комедиясе уйнала. Бер бухгалтериядә 6 хатын-кыз һәм бер ир-ат эшли. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович алар өчен дус, сердәш, илһамчы. Көннәрдән бер көнне бөтен кеше өчен сердәш булган ир-атның беркемгә дә мәгълүм булмаган сире ачыла. Сүз нинди сир турында бара? Спектакльне карап белерсез. Күпчелек шәһәр һәм район театрлары быелга сезонны тәмамлады, ә хәзер музейлар турында тулырак. Ислам мәдәнияты музейында Коръән сүзе гүзәллеге күргәзмәсе дәвам итә. Биредә Россиянең төрле төбәкләреннән, Төньяк һәм Үзәк Африкадан, Мисырдан, Урта Азиядан, Кытайдан килгән Коръәннең фото сүрәтләре тәкъдим ителгән. Заманча сәнгать галереясында Самара рәссамы Наталья Шепелеваның портрет, пейзаж, натюрморт жанрында хезмәт иткән рәсемнәре белән хозурланырга чакырабыз. Габдулла Тукай музее үз эшен дәвам итә. 1986 елда ишекләрен ачкан музей Казанның иске татар бистәсендәге иң матур биналарының берсендә урнашкан. Экспозиция Тукайның тормыш юлын һәм иҗатын чагылдыра. Уважаемые гости, мы рады видеть вас в литературном музее знаменитого татарского поэта Габдуллы Тукая. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Әйбәт кеше гасырдан артык яши дигән мәкаль нәкъ менә Мәдинә Гәрәева кебек озын гомерле кешеләргә карата әйтелә. Хезмәт һәм тыл ветеранына шушы көннәрдә 105 яшь тулды. Казанда яшәүче Агаби белән хәбәрчебез Мөршидә Җихан очрашты. Күңеле кебек ак яулык бөркәнгән Мәдинә Гәрәй кызы тумышы белән Питрәч районының Шәле авылыннан. Тамырлары җирдән шыткач, тормыш юлында нык басып йөргән ул, хәзердә сынатмый. Әтейле шул киткән безне сугышка. Мин калдырып, мәшәйдә булдым 9 елна. Шундан калган инде мин. Һаман шуннан яшимәлем. Әтисез калып ятим үсү, ачлык, ялангачлыкны ишетеп кенә түгел, татып үсә. Кияүгә чыгып тормыш бераз җайланыр дип уйлаганда сугыш башлана. Ире Хөсәен ватанны сакларга китә. Берничә айлык һәм аннан аз гына өлкәнрәк балалары вафат була. Әмма Мәдинә апа язмыш сынауларына бирешми. Авырмагын әйтмәң син кызым. 500 грамм ипи бар хәтле. Без белән кедә яшәдек. Менә тәк шагында. Авыр инде. Кисәбез отыннан. Мин безгә без ике норма үтәдек. Ире сугыштан кайткач бәхет эзләп Мари иле Красногорскига китәләр. Уллары Рәфкать белән Мансур туа. Рәфкатләре Екатеринбург каласында, Мансур Казанда әнисе янында яши. Әни безне карады, конечно, әйбәт итеп үстерде. Шуның өчен без шат. Төрлесе булгандыр, әмма үткәреп җибәрә белдек ди Мәдинә әбинең зурлап юбилеен үткәрүче Зәйтүнә апа. Кайнанам белән 52 елда без бик тату яшәдек дисәм дә, бик дөрес булыр. Мәдинә әби әле субханалла күз генә тия күрмәсен инде. Аңа 105 яшьне биреп булмый. Паспортка язылган белән чынбарлыктагы яшь туры килмәгән очрак. Әле узган ел Мәдинә әби инсульт кичермәгән, аягына катлаулы операция ясатмаса, яшен 80-нән дә арттырып булмас иде. Дөресен әйтергә кирәк, тәрбия дә яхшы.
Мин тугач, әби авылдан килеп, мине үстерде, минем үстердә катнашты. Хәзер инде 50 елга якын без бергә торабыз. Саулык, сәламәтлек бирсен, хайырлы гомер бирсен аларга. Бәхетле, шатлыклы тормыш насип етсен. Кемдер гомер буе бәхет диңгезендә йөзсә, кемгәдер бу якты дөньяларда үз урынын табар өчен бик күп көч түгәргә туры килә. Кемдер яшьлегендә бик бәхетле булса, кемнеңдер бәхете картлыгында көтеп тора. Тагын да матур итеп яшәргә. Да Алла бирсә. Бу мәҗлескә катнашып бик нык сөенәбез. Килә тагын да матур итеп яшәргә ясен Мәдинә апабызга. Гөлсем китәдри. Яше күп булса да аның шундый мөлаем булу. Казан шәһәре Совет районы администрациясе башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Айсылу Хәмзина иң әүвәл президент котлавын тапшырып Мәдинә әбине шаккаттырды. Владимир Владимирович Путина. 105 яшьлек әбине көндә күреп булмый дип бәйрәм иткән кафеның хуҗасы Рамил әфәнде дә бүләккә гөлләмә әзерләгән. Поздравляю. Гомер бәйрәмен Коръән ашы итеп үткәргән дагалы чарада Мәдинә әбинең якыннары да, гаилә дуслары да катнашты. Аллаһның рәхмәте булсын. Менә Мәдинә апа, мин аны инде 5 ел күрмәгәнмендер. Biraz гына 5 ел эчендә үзгәргән билгеле, ләкин 5 елга кадәр ул шул кадәрле үзгәрешсез булды. Ул һәр вакытта да елмаеп, bütün нәрсәне хәтерли, bütün бала чагын хәзергесен. Ondan soң ул шул кадәрле сабыр, менә әйттеләр бит, сабыр төбе сары алтын дип. Тагын шуны әйтәсем килә, Мәдинә апа бик бәхетле. Халыкта шундый мәкаль бар бит. Картлыгы бәхетле, матур булган кеше. Бәхетсез дип әйтә алмыйм, әлхәмдулилlah. Бәхетле дип әйтәләр. Бик бәхетле. Шуш хәле күнгә яшәгән. Ашарыма ризыгым, кияргә киемем җитәрлек. Нәрсә кирәк тагын? Җәннәттәге кебек яшим бит дип елмая 105 яшьлек Мәдинә әби. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Бүген сүз тарих фәннәре докторы, профессор, Татарстанның от казанган фән эшлеклесе, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең мөхбир әгъзасы, Татарстан Республикасының фән һәм техник өлкәсендәге дәүләт бүләге лауреаты Альфред Халиков турында. Аның тормышы белән тулырак Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Тарих фәннәре докторы, профессор, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең мөхбир әгъзасы, Татарстан Республикасының фән һәм техника өлкәсендәге дәүләт бүләге лауреаты Альфред Хәсән улы Халиков. Фән дөньясында күренекле шәхес. Узган гасырның 60-нчы еллар азагыннан древняя история Среднего Поволжья, татар халкының килеп чыгышы, татарский народ и его предки хезмәтләре, башка авторлар белән берлектә язылган Казань путеводитель, археологические памятники Татарской ССР китаплары басылып чыкканнан соң, аның исеме киң катлам укучыларга да таныла. Үзгәртеп кору чорында дөнья күргән 500 русских фамилий булгаро-татарского происхождения. Монголы, татары, Золотая Орда и Булгария. Шулай ук татар һәм рус телләрендә нәшер ителгән «Кем без, болгарлармы, татарлармы» китаплары укучылар арасында зур популярлык казана. 1951 елдан әле студент килеш рәсми рәвештә Николай Калининның ярдәмчесе сыйфатында Россия Фәннәр академиясе Казан гыйльми үзәгенең тел, әдәбият һәм тарих институтында эшли башлый. Шуннан бирле лаборант, кече фәнни хезмәткәр, гыйльми секретарь, директор урынбасары, археология бүлеге мөдире, баш фәнни хезмәткәр вазифаларында гомеренең соңгы көннәренә кадәр шушы институтта хезмәт куя. Альфред Халиков үзенең фәнни хезмәтләре белән Урта Идел һәм Урал буеның борынгы тарихын өйрәнүгә гаять зур өлеш кертә. Төрки телле һәм фин-угор халыкларының килеп чыгышы һәм этносәяси тарихы өлкәсендәге зур белгеч буларак таш гасырдан алып 16-нчы йөзгә кадәрге дәвердә җирле халыклар үсешенең гомуми концепциясын эшли. Аның Идел буе Болгар дәүләтенең баш каласын,
рус ел язмаларында бийик кала дип атала килгән биләрне өйрәнүгә караган хезмәтләре аерым игътибарга лаек. 1974 елдан Идел буе Болгар дәүләте археологиясе буенча мәшһүр белгеч Алексей Петрович Смирновның вафатыннан соң Альфред Хасан улы Халиков Болгар чоры тарихын өйрәнүчеләрнең әйдәманына әверелә. Галимнәр һәм тарихка битараф булмаган күпләр Альфред Халиковның Казан каласына 800 яшь булуны избатлау омтылышын хәтерлиләр булыр. 70-нче еллар уртасында нибары 3-4 кыр сезоны дәвамында тупланган археологик материал ул чакта шәһәрнең төгәл яшен билгеләү өчен җитәрлек түгел дип табыла. Әмма шул кыска гына арада да галим тарафыннан үтә мөһим ачышлар ясала. Аерым алганда Казан ханнары төрбәсе һәм Казан ханнары һәм аксөякләрнең җәсәтләре табыла. Альфред Хасан улы Халиковның Татарстандагы тарих һәм мәдәният истәлекләрен саклау эшенә, Биләрдә һәм Казан Кремлендә музей саклаулыклар төзүгә, яшь галимнәр әзерләүгә куйган хезмәтләрен дә өстәсәк. Бер үк вакытта галим, педагог, җәмәгать эшлеклесе булган Олпат шәхеснең күп кырлы эшчәнлеге күз алдына тулырак килеп басар. Альфред Хасан улы Халиков 1994 елның 24 июлендә вафат була. Казан шәһәрендә җирләнә. Казанда һәм Алексеевск районының Биләр авылында аның исемен йөрткән урамнар бар. Казандагы ул яшәгән йортка истәлек тактасы куела. Шушы минутларда студиябызда хәерле көн Татарстан тапшыруына әзерлек бара. Сүзне Эльза Әхмәтҗановага бирәбез. Хәерле көн, исәнмесез? Бүген тапшыруыбызда гаилә елына багышланган сәхифә булачак. Ир, хатын кыз һәм кәрәзле телефон мөнәсәбәтләрен психология белгече Василә Шәмсевәлиева ачыклар. Шулай ук серле хәзинә сәхифәсендә бүген без беләзекләр белән якынрак танышырбыз. Һәм инде шулай ук безнең танылган җырчыбыз Эмиль Җәләлетдиновны бергәләп искә алып китербез. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз. Син мине сагынма, сагынсаң, җаныма табарлар яшьләрең. Син мине сагынма, бары тик мин сине сагынып яшәрмен. Син мине сагынма, сагынсаң, йокысыз үтәрләр төннәрең. Син мине сагынма, барыбер сагышта үтәрләр көннәрем. Син мине сагынма, томандай югалыр сөюең онтылыр. Син мине сагынма, тик ярсу күңелем гөлсиңа омтылыр, гөлсиңа омтылыр. Мин килермен иртән кояш булып, мин килермен кичен ай булып, мин килермен үзелеп сагынганда, йөрәгеңгә синең май булып, мин килермен сиңа яңгыр булып, кирфеңнән яшең юармын, җилләр булып исеп кайгыларың, ярсып таратырмын, куармын. Мин килермен күктә йолдыз булып, серләреңне аңа сөйләрсең, мин килермен сиңа җырым булып, син җырымда мине сөярсең. Мин китәмен.